Хәерле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ошыктан ошык сөйләшү. Вакытында бу бик дөрес булган инде, монда Wildberries-ның үзәге ачылгач. Түбән Камага эш сәфәре белән Татарстан рәисе Коршындагы эшкуарлар хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил Фәрит Габделганиев килде. Эшләр график буенча бара. Безнең ишегалды программасы актив гамәлгә ашырыла. Мошенниклар корбаны. 23 яшьлек егет театрга билет алырга теләп 1 миллион сум акчасын югалткан. Түбән Камада бердән-бер. Минемчә, үз телемне белү бик мөһим. 35-нче лицейның чыгарылыш сыйныф укучысы татар теленнән бердәм республика имтиханын тапшырган. БДИ нәтиҗәләре 24-нче лицейның 11 чыгарылыш сыйныф укучысы 100 балл алган. Бүген Түбән Камага эш сәфәре белән Татарстан Республикасы рәисе Коршындагы эшкуарлар хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил Фәрит Габделганиев килде. Ул Түбән Кама сәнәгать паркында булып, резидентларның эшчәнлеге белән танышты. Шулай ук база креатив индустрияләр үзәгендә аның катнашында эшлекле очрашу узды. Фәрит Габделганиев эшмәкәрләр белән аралашты, аларның югары дәрәҗәдәге профессионаллыгын билгеләп үтте һәм бизнесны үстерүгә кагылышлы актуаль мәсьәләләр турында фикер алышты. Очрашуда шулай ук Түбән Камада эшмәкәрлеккә ярдәм итү үзәге эшчәнлеген яңарту мәсьәләсе күтәрелде. Әлеге проектны шәһәр көненә гамәлгә ашыру планлаштырыла дип белдерде Радмир Биляев. Монда барлыгы 7 парк эшли, сәнәгать парклары. Менә хәзер күзәтеп торабыз, алар инде күп нәрсә җитештерә. Вакытында бу бик дөрес булган инде, монда Wildberries-ның үзәге ачылгач, алар эшмәкәрләр үзләренең продукциясын шул Wildberries аша саталар. Чөнки җитештерү генә түгел, аны сату да бик зур бурыч. Моны хәзер бик матур үтәләр. Икенче яктан менә күрәбез, бу атнада без Тирә мөхит саклау прокуратурасы белән зур әңгәмә уздырдык. Анда күрәбез инде икенче мәртәбә шул пыяланы, пластикны ничек эшкәртеп була. Менә күрәбез монда Түбән Камада зур химия үзәгендә шундый эшмәкәрләр бар, алар аны кабат катланалар. Шуның өчен аларның продукцияларын без республика күләм безнең министрлыкларга күрсәтергә тиеш. Аларга шуны сатуда безнең ярдәмебез бик кирәк. Безнең ишегалды программасы актив гамәлгә ашырыла. Планда 250 мең квадрат метрдан артык асфальт өслеге ремонтлау, 458 яктырту баганасы һәм 1700-дан артык кеше архитектура формасы урнаштыру. Гамәлгә ашыру елларында республика программасы барлык күп фатирлы йортларның 75%-тан артыгын кулачлады. Быел 55 йорт яны территориясын төзекләндерү планлаштырыла. Шуларның 47-се шәһәрдә, 8-е Ширемет авылында һәм Кама аланы бистәсендә урнашкан. Театр билетына алданы 1 миллион сум акчасын югалткан 23 яшьлек Түбән Камалы мошенниклар тузагына эләккән. Зыян күрүче сөйләвенчә, ул интернет челтәрендә бер кыз белән танышкан. Аралашу вакытында әңгәмәләшә, театрга барырга тәкъдим иткән һәм билетлар алу өчен сылтама җибәргән. Әмма сайт ялган булып чыккан. Егет билетлар өчен 4000 сум акча күчергән, ләкин раслау хәбәре килмәгән. Шуннан соң ул техник ярдәм күрсәтү хезмәтенә мөрәҗәгать иткән. Алдакчылар акчаны кире кайтару өчен кабат акча күчерергә кирәк дип ышандырганнар. Нәтиҗәдә яшь кеше зур күләмдә финанс югалтуга дучар булган. Әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылган. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Олия Срурова Түбәнкамда татар теленнән бердәм республика имтиханын тапшырган бердән бер укучы. Ул 35-нче лицейны тәмамлаган. Остазы Гүлүсә Ярулина. Шунысы игътибарга лаек. Соңгы елларда нәкъ менә әлеге белем бирү учреждениесе укучылары бу фәнне имтихан тапшыру өчен ешрак сайлый. Ни өчен? Бу хакта туган тел өчен җан атучы шәһәрдәш үзе сөйләр. Олия Срурова үзенең татар кызы булуы белән чиксез горурлана. Аның яраткан шагыйре Габдулла Тукай. Авторның бәйрәм бүген шигыре кызның күңел халәтен яхшы чагылдыра. 35-нче лицейның чыгарылыш сыйныф укучысы татар теленнән бердәм республика имтиханын югары балга тапшырган. Түбәнкамада бу фәнне сайлаучылар арасында ул бердән бер. Татар теле миңа укырга керү өчен кирәкми, ләкин мин Татарстанда яшим. Минем туганнар барысы да татарлар, һәм мин бу телне балачактан ишетәм. Шуңа күрә, минемчә, үз телемне белү бик мөһим. Олияны имтиханга 35-нче лицейның татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гүлүсә Ярулина әзерләгән. Мөгаллимә фикеренчә, кызның татар телен чыгарылыш имтиханы итеп сайлавы олы хөрмәткә лаек һәм бу адым башкаларга да үрнәк булырга мөмкин. Мин программист буенча укырга ниятлим. Казанский федеральный университетны карыйм. Казанга укырга керергә ниятлим. Чыгарылыш сыйныф укучысы киләчәген IT белгечлек белән бәйләргә тели, әмма татар теле минем гомерлек юлдашым ди Олия. 24-нче лицей интернатының чыгарылыш сыйныф укучылары да БДИ буенча югары нәтиҗәләр күрсәтте. 11 кеше 100 балл, шуларның икесе 2 фән буенча 200 балл җыйган. Бу күрсәткечләр химия, рус теле һәм математик фәннәрендә аеруча күзәтелә. Уку йорты директоры Ильяс Велиулин сүзләренчә, бу укытучылар, балалар һәм аларның әти-әниләренең уртак хезмәт җимеше. Коллектив фикеренчә, мондый нәтиҗәләр шәһәрнең 60 еллыгына әһәмиятле һәм символик бүләк булып тора. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Кичләрегез хәерле һәм имин узсын.